Иске Сибай авылында урамдарга яктылык үткәрү һәм каты көнкүреш калдыктарын үтәлештерү буенча киләһе ел гамәлгә инәсәк законды тикшерү буенча сход үтте. Урындагы башлангычларга ярдәм итү проектына кушылып, авыл урамдарына яктылык үткәрүне максат итеп куючылар быел да ошо проектка дәррәү кушылырга карар итте. Теманың дәвамы безнең хәбәрчеләребез әзерләгән репортажда. Баймак районында урындагы башлангычларга ярдәм итү проекты 2014 елда старт алып, әлеге көндә лә бик күп кенә авыл биләмәләре үзләрен борсыган проблемаларны уңышлы хәл итте. Программага кушылып биләмәләрдән күбеһе магариф учрежденияларын төзекләндерүгә зур әһмият бирһә, авылдың коммуналь хуҗалыгы өчен трактор алу, яктылык, һыу мәсьәләһен хәл итүчеләрдә байтак. Шул ук вакытта төбәктәрдә каты көнкүреш калдыктарын үтәлештерү буенча гамәлгә инәсәк закон талапларында аңлату эше бара. Киләһе елдан субсар түгү өчен акча түләү талабы һәркемдә бихисап һораулар тудыра. Яңа закон инәбитендә яңа система ТБО буенча, шуның буенча мана авыл халкы бик әүдәм яла, бөтәһенә лә шул яңа закон инеү бик кызыксыналар, яктылык проблемаһы хәл ителер дип уйлыйбыз. Авыл халкы риза булып барыгыла шул программага кушылып, анда бит инде кушылу гына түгел, авыл халкынан йөреп аксаю да бар, спонсорларның ярдәм итүе бар, бюджеттан киткән аксалар да бар, шуга ул зур гына эш ул. Иске Сибай авылында кылганда сот бара, кай ел буенча хәзер бата ниметип бара кабул ителәр. Ул булганда освещение от ягулар балалар Иске Сибайда эттер күп йөри, шуларга освещение буга бер яхшы булган юл мәсьәләсе күп урамнарда бысрак юл төзәп бетермәгән. Урындагы башлангычларга ярдәм итү проектына авыл халкынан бик күп тәкъдимдәр булды. Юл төзекләндерү, балалар мәйданчыгы төзү, күпселек тавыш менән урамдарга яктылык үткәрү проблемаһы өстенлекле итеп куелды. Менә Советтар Союзы югалгандан соң, юк булгандан соң, ошо хәтта менә ошо урамдарда бер вакытта свет эшләнмәне. Свет кирәк авылга, яктылык кирәк. Шуны көтәбез түземһезлек менән авылда свет булырын. Ысынлап та, Баймак районында иң зур авылдарның береһе 4000-га тиклем кеше яшәгән Иске Сибай авылында ла урамдарды яктырту дигән проблема бар. Элек был мәсьәләләр менән колхоз, совхоздар шөгыльләнһә, хәзер уны хәл итү урындагылар исәбенә калдырылган. Бында авыл биләмәһенең инициативаһы гына аз, бөтә кешеләрнең дә әүдем эше лә мөһим. Раушания Рахимова, Рим Янтурин, Яңалыктар.